газ кергән, все. Эшләмәделәр. Ай. Китерттем, әйме. Юклык бит әле ул, Миләүшә. Ирем юк. Илнур әле ничә яшьтә е? Нидә укыйдыр е? Техникумда. Дымоход эшләттем, котел сатып алдым, счетчикларын сатып алдым, инде кертәләр дип сөенеп. Шулай итеп йөргән, менә торбалар, ярай инде торбаның зыяны булмады, электрга эшләттек әзрәк. Суык чакларда электрны җибәрдек инде. Укыйбыз бит, гәҗит укып барабыз. Эй, Рәзилә димен, Путинның ни чыккан программасы. Эй, аны безгә кертмәйләр инде дидем. Син кертсәң кертәсең, кертәсеңме дидем. Кертәбез, ие. Шуннан күп тә үтмәде, заявка авыл советы килде, Ләйлә. Кертәбез идек. Кертәбез. Рәзиләләр дә кертәләр. Ә ул чагында Суфия апа да кертәм дигән, ие. Каирова Мәсхүдә апаның малае да кертәм дигән. Алар яңадан отказ биргәннәр. Мине 11 майда килеп казыдылар. Эй, сөендек. Аннан соң инде ана шул ниләрне эшләде, торбаларны эшләделәр. Монтажниклар үзләре шушы җир казучының мастерыдыр инде ул. Шул үзебез эшлибез без ди. Ярар, бик әйбәт, эзләп йөрүче юк бит. Котелны үзебез алдык. Бу ниләр, счетчик, торба аларныкы инде. Шуны эшләп бирделәр. Мин яңа сәккә килгән идем хәзер. Монда ике хуҗалык газ кертте икән бит, Илмәс. Бөтен нәрсәләре әзер, ялгыйсы гына калды диләр. Ай-яй. Ага. Все в порядке, әйме? Да, там замечания минитканем, они, наверное, уже устранили. Ә я и бөтен замечаниеләрне әйткәннәрне үтәдек диләр инде. А я сам был, объекты принял, хәзер остается за исполнительный у подрядчика. Алар сентябрьдә газ була дип көтеп торалар инде зур өметләр белән. Ну, сентябрь, ладно, наверное, уж приедет, потому что мин подрядчик белән на связи. Ул я этот документлар ясый. Единовременная субсидия на проведение газа внутри границ участка домовладения и приобретение внутридомового газового оборудования предоставляется гражданам, проживающим на территории Республики Татарстан. Субсидия предоставляется в размере 80 тысяч рублей, но не выше фактических расходов. А семьям, которых доход составляет от 10 тысяч рублей до 19 тысяч рублей в месяц на человека, предоставляется субсидия в размере 60 тысяч рублей. И данная выплата, она предоставляется, если граждане подадут документы до 1 декабря 2022 года.